Елның 4 фасылы. Габдулла Тукай. Буз һәм кар ирде, сулар йөгерде, юглап елгалар, яшьләр түгелде. Көннәр узая, төннәр кыскара. Бу кайсы вакыт? Я, әйтеп кара. Ашлыклар үсте, башаклар пеште, кояш пешерә, тиргә төшерә, халык ашыга, китә басуга, урагын ура. Бу кайчак була? Кырлар буш кала, яңгырлар ява, җирләр дымлана. Бу кайчак була? Һәр җир карланган, сулар бызланган, уйный җил буран. Бу кайчак туган?